Судья сказал, если кому места не хватает, пожалуйста, ожидайте в коридоре, иначе процесс потом вести будет невозможно. Одна четверть зашло. Простите, 3/4 в коридоре. Так не делается. Без утыскиши. Сейчас уйдем, все будет закрыто заседание. Тәрҗемәче ул, тәрҗемәче түгел инде ул. Нинди тәрҗемәче ул? Ике сүзне дә тәрҗемә итә алмаган кеше. Татарчадан рус теленә дә, рус теленнән татарчага да ике сүздә тәрҗемә итә алмаган кеше нинди тәрҗемәче булырга булдыра ала. Ун бер нәрсә көтәм. Хәзер инде аларның мине 9 декабрьдә булачак митингны үткәртмәскә дигән эшләре юкка чыкты. 11-дә ул судьяны эш белән тарышса, үзе ул судны үткәрмәс дип аңлыйм. Аны башында акылы булган кеше үзен шундый эшкә алып бара алмас дип уйлыйм мин аны. Тәрҗемәче таләп иткәч, ал кешеләр дөресен әйткәндә урамнан кешеләр киделәр, бундай эшкә әзер булмаган кешеләр. Гомумән әзер булмаган кешеләр. Бу моны да безнең татарлар өстеннән мыскыл итү дип бәялыйм. Нигәдер менә хәзер татарларны мыскыл итү, татарлыкны мыскыл итү, татар телен мыскыл итү, татар телен танымау хәзер ничектер менә шундый гадәткә кирип бара. Мин моны аңламыйм. Кемдер әйткән икән анда нинди ирекле рәвештә укырга тиеш дип кемдер әйткән икән, ул бит инде хәзер шушындый bütün яктан татар теленә, татар халкына һөҗүм башланырга тиеш дигән аңлатылмый. Бу нәрсә аңлатыла? Безнең хакимиятның шул хәтле кул һәм шулай ук мәсхәрәле, мескен кешеләр булып аңлата микән?